Соңгы айларда спорт мәктәбенә килүче-китүче булмаса да, һәр иртә диярлек биредә санитар җыештырудан башлана. Бассейнга аерым игътибар, су коенырга теләүчеләрне әлегә кертмиләр. Аңа карамастан саклану чаралары күрелә. Көнне 2-3 тапкыр без аларны сөртеп чыгабыз, дезраствор белән. Бассейнда инде һәр вакыт уборка булырга тиеш, уздырылырга тиеш, көнне берничә мәртәбә, потому что чөнки халык йөреп торган җирдә дезинфекция булырга тиеш. Тренажер залында да спорт сөючеләрне кабул итәргә әзерләнәләр. Инвентарь ремонтлана һәм чистартыла. Мускулларны ныгытырга теләүчеләр даими шалтыратып торалар, ди мәктәп директоры. Агымдагы ремонттан соң алар өчен дә ишекләребез ачык булачак дип өсти. 5-нче июньдә кертелгән үзгәрешләр ул безгә дә кагыла, ләкин хәзерге вакытта безнең спорт мәктәбендә ремонт эшләре алып барыла. Шуңа да карамастан без инде менә киләчәк сезонга әзерләнәбез. Бу үзгәрешләр беткәч бит инде безнең бассейн эшли башлагач, без әлбәттә масса күләм чаралары буенча җиткеребез, что безнең спорт комплекс, спорт мәктәбе эшләргә тотынды дип. Агымдагы елда спорт мәктәбен 40лап укучы тәмамлаган. Уку елын дистанцион рәвештә төгәлләүчеләргә таныклыклар таратылган. Элек гөр килеп торган заллар әлегә буш. Идән юучыларның чиләк тавышлары гына ишетелә. Ремонттан соң йөзәргә һәм спорт белән шөгыльләнергә теләүчеләргә нинди таләпләр булыр? Монысы вәзгыятькә карап, дип белдерде мәктәп директоры.